Бірінші татар операларының қойылуы Қазанда милли музыкаль театр керек деген фикір тудыра. Мұса Жәлел исеміндегі опера һәм балет театрында бүгінгі күндә татар композиторларының әсәрләре бара. Милли әсәрләребезне тамашачылар зур кызыксыну һәм горурлык белән каршы ала. Спектакльләрдә театр солисты, күпсанлы конкурслар лауреаты Ирек Фаттахов та бар. Бүген ул студиябызның кунагы. Ирек әфәнде, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Сіз студент шақта опера театрына стажер җырчы булып алынасыз. Бу инде әлбәттә күп нәрсә турында сөйли һәм бу тәкъдим белән менә опера театрына тыңлаулар узарга сезгә укытучыгыз, безнең танылган, данлыклы шәхес Галина Ластовка тәкъдим итә. Менә бу тәкъдимне ничек каршы аласыз һәм менә бу көннәрне ничек искә аласыз? Бу көннәр инде минем күңелемдә бик якты мизгел булып калды. Ул мин икенче курс студенты идем. Нарсын безнең имтиханнар вакыты иде, җәйге имтиханнар. Шунда безнең театрның руководитель труппы килеп имтиханнарны тыңлаган. Һәм мине ишетеп Ластовка янына килгәндә инде әйткән, театрга килегез, прослушивание була, җырлап карасын, тыңлыйбыз дигән. Шулай Ластовкада 5-нче курста бер кыз укый иде. Аны да чакырдылар. Галина Трофимовна килде дә инде миңа, Ирек шулай ди, чакырдылар ди, җырлыйсың киләме ди. Мин дә әйтәм, 2-нче курста кирәкме ул миңа, кирәкме бит әле укырга күпме дип уйлап, әйтәм, ярар, җырлап карыйк дидем инде. Аннан соң без әзерләнә башладык, арена әзерли башладык, шунда прослушиваниегә бардык та, прослушиваниегә бардык, 7 кеше прослушиваниедә булырга тиеш. Бу бер урынга 7 кеше дә әйтәме? Ничек ул? Беренә кеше алынамы? Ансын белмим мин, анда ничек теләгәннәрдер. 7 кеше прослушиваниегә килде. Мин список буенча 3-нче чыгып җырларга тиешем. Анда уже хәзер мәсәлән прослушивание булганда рояль белән прослушивание уза. Ул вакытта безнең оркестр белән узды. Сразу оркестр белән булды. Бик тә ул волнительно, җаваплы. И мин сәхнә артында әзерләнеп йөрим инде, сүзләрне искә төшереп ариyaдан. Минем алда 2 кеше әле җырларга тиеш. И шул вакытта ишетәм үземнең фамилиямны әйтәләр. Фаттахов Ирек, выходите на сцену, приглашаем на прослушивание. Мин бит беләм, минем алда 2 кеше бар икәнен. Мин югалып калдым. Ул 2 кеше килмәгән булган, оказывается, минем алдагылар. Мин югалып калдым, шаптырып чыктым, бастым. Анда мөдир утыра инде, театрның бүтән директорлар, оркестр уйный башлады. Истә түгел ничек җырлап чыкканымны. Каушый җырлап чыктым инде мен. Все җырлап чыктым да, сәхнә артына бардым. Белмим нәрсә булганын, аңлый алмыйм бер нәрсә дә. Аннан соң әкрен генә ничек җырладым, кая дөрес җырладыммы дип, нәтиҗә ясадым. Нәтиҗә ясадым да, бүтән килгән кешеләр прослушиваться итте дә, и минем янга руководитель труппы килә. Светлана Вячеславовна килде дә, пройдите, пожалуйста, приемный к директору ди. Мин әллә шатланырга, әллә каушаргамы, белмим, киттем приемныйга, һәм директорның бүлмәсенә кердем дә инде. Шулай тыңладык сине, тавышың матур, ошады, пока син студент әле 2-нче курс дип, шуңа күрә стажировкага гына алалам сине дип әйтте. Эш тәкъдим итте инде миңа. Мин әлбәттә ризалаштым. Аннан соң театрдан чыккач, Галина Трофимовна миңа булай диде. Минем планда менә 5-нче курс кызын кертергә иде дип. Шулай булып чыкты, сине алдылар дип инде. Бу тырышлыгыгыз да, талантыгыз да, язмыштадыр инде монда, Ирек шулай бит, бөтенесе бергә булгандыр инде. Шулайдыр дип кабул итәргә кирәктер. Шулай булгандыр, чөнки 1-нче курста әле мин консерваториягә укырга кергәч, театр кырыйнан узганда мин хисләнеп карап китәем, монда хыялланып әйти. Монда эшлисе иде дип, әле бит ул студент булганда карарга гына бара идем, ничек анда җырлыйлар. Шулай хыяллана идем. Шулай барлыкка ашты, менә
Уңышлыгына бүгенге көндә эшләп киләсез. Аллага шөкер, Сезнең әйе. тавышыгыз бас? Әйе. Ага. Ә менә композиторлар, минем белүемчә, күбрәк тенор тавышлы җырчыларга язалар икән, алдынгы шушы партияларны индиме. Ә менә бүгенге көндә сез үзегезнең менә бу иҗади эшегездән канәгатьме? Нинди оперларда чыгышлар ясыйсыз? Менә шул турыда да әйтеп китсәгез иде. Әлбәттә, мин эшем белән канәгать. Күбесенчә бөтен операларда катнашам. Аны зур рольләрдә бар, бәләкәй рольләре дә бар. Иң яраткан ул минем Сивильский цирюльник операсы, Борис Годунов операсы. Чөнки Борис Годуновта анда 5 партия бас тавышына гына язылган. 5 төрле рольдә уйнап була. Шулай ук бөтен операларда да бәләкәйме, зурмы роль булса да, ул һәрберсенә без күңелне биреп, өйрәнеп тырышабыз. Һәрберсе үзенчә яратылган роль дигәндә. Менә тагын шундый бер сорауым бар. Операда гына иҗат итеп, зур казанышларга ирешеп булмый, зур танылуга ирешеп булмый дигән шундый бер фикер йөри артистлар арасында. Үзем ишеткәнем бар. Сез ничек килешәсезме моның белән? Юк, килешмим. Чөнки мәсәлән, эстрада җырчыларының үз тамашачысы бар. Опера җырчыларының үз тамашачысы бар. Кемгә нәрсә ошый? Һәрбер нинең үз армиясе бар дигән. Һәрбер җырчының үзенең. Әйе. И күпме менә танылган опера җырчылары бар бит инде. Шул чит илләр, шул безнең Элдар Абдуразаковлар, анда күп. Миңа калса, тырышсаң, бик тә тырышсаң, зурлыкларга җитеп була. Инде алдан әйтеп киткәнемчә, театр афишасын безнең татар операларда бизи. Менә без инде хыялланабыз аларны дөнья күләм сәхнәләргә чыгарырга. Бу юнәлештә нәрсәләр эшләргә кирәк микән, сезнең фикерегез? Бу юнәлештә безнең менә татар милли опералары күбрәк язылса, безнең композиторыбыз Реза Хиярова, Эльмир Низамов, аннан соң яшь менә композиторыбыз Миләүшә Хәйруллина язсалар, һәм шулай ук чит илләрдә дә бит инде татар кешеләре яши. Менә ул операларны ничектер чит илләргә чыгарсак дим инде. Күбрәк дөнья күләм, күбрәк чыгар, күбрәк күрсәтергәме? Халык танышсын, татар милләте белән опера аша дик. Мәшә әйбәт булыр иде ул. Һәм инде безнең әңгәмәбез шулай ахырына тиз генә якынлашып киләме? Бер сорауым тагын бар. Сез гаиләле кеше бит инде безнең, иҗади гаилә дип әйтсәк була. Хатыныгыз, сезнең тормыш иптәшегез пианинода уйнаучы. Һәм инде 2 бала үстерәсез. Менә әгәр дә алар без тормышыбызны сәхнә белән бәйләргә ниятлибез дисәләр, нәрсә дип әйтер идегез аларга? Мин бик тә риза булырым, чөнки музыка ул бик тә развитие өчен бик әйбәтле. Үсеш өчен. Үсеш өчен бик тә әйбәт. Яшь вакыттан ук музыкага балаларны өйрәтергә кирәк. Бик зур рәхмәт сезгә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Иҗади уңышлар телибез. Һәм инде менә бүген җыр куймакчы идек, сезнең башкаруыгызга кызганычка әлегә ул юк икән. Матур сездән әсәрләр дә көтеп калабыз. Менә шулай сез белән әңгәмә корганда тамашачыларга тулаем сезнең башкаруда җырлар тәкъдим итер өчен. Бик зур рәхмәт, матур уңышлы көннәр телибез сезгә. Сезгә рәхмәт, бик зур.